Ишенгәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада тел галиме профессор Илдар Мәлик улы Низамов истәлегенә. Тел бит ул тире берәмлек. Һәр хәлдә күзәнәк буларак тире берәмлек яшәсен өчен аны карарга кирәк. Аны бала кебек сакларга кирәк. Васил Шайхразиев эшлекле сәфәр белән Курган шәһәрендә булды. Урал федераль округ вәкилләре утырышы нәкъ менә Курган шәһәрендә узу очраклыгына түгел. Бу өлкәдә 20 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Казанда татар морзаларының нәсел дәвамчылары очрашты. Татарстанда татар морзалары нәселләрен тупладык. 300-дән артык кеше, аның 95% интеллектуаль юнәлештә эшитүчеләр. Екатеринбургта Урал сандугачы төбәгара конкурсына әзерләнәләр. Конкурсны без узган елларның лауреатлары, дипломатлары арасында гына уздырырга булдык. Оренбургтан яшь сәләтле милләттәшебез Арина Бакирова. Здесь основной фон. Если его перевернуть, то здесь уже основная картина. Дөньяда көн сайын яңалыклар булып тора. Билгеле, безгә милләттәшләребез белән бәйле вакыйгалар мөһим. Тапшыруыбызны татар дөньясы яңалыклары белән башлыйбыз. Татарстанда беренче тапкыр документаль кино көннәре узачак. Фильмнар 1-3 мартта Казанның Мир кинотеатрында күрсәтеләчәк. Республика районнарында исә документаль кинолар 2022 елның 1 ярты еллыгында тәкъдим ителер дип көтелә. Казанда галимнәр милли балет тарихын өйрәнә башлый. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел әдәбият сәнгать институтының сәнгать театры һәм музыка бүлеге белгечләре шуның белән шөгыльләнәчәк. Аерым алганда 20-30 елларда милли республикада театрлар һәм аларда милли репертуар барлыкка килүе, Шүрәле кебек беренче милли балеттан башларга җыеналар. Казан университетында түләүсез татар теле курслары ачыла. Гаризалар 9 мартка кадәр кабул ителә. Телне 2 төркемгә бүлеп өйрәтәчәкләр. Дәресләргә 7 яшьтән алып 70 яшькәчә теләгән һәркем йөри ала. Укулар 14 мартта башланып 3 ай дәвамында барачак. Татар теле курслары Казаннан тыш Чаллыда һәм Алабугада да оештырылыр дип көтелә. Курганда татар балалары өчен тел лагерьлары оештырылачак. Бу хакта Милли шура рәисе Васил Шайхразиев белән очрашуда Курган өлкәсе губернатор урынбасары Лариса Кокорина җиткерде. Татарстан моңа ярдәм күрсәтәчәген белдерде. Татар яшьләре форумы оештырган Ачык университет сайтында диннәр тарихы дип аталган курс барлыкка килде. Ул 10 лекциядән тора. Сайтта теркәлгәннәр аны бушлай уза ала. Әлеге курс быел ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган. Алга таба ислам диненә бәйле дә курслар әзерләнер дип көтелә. Төркиядә Россиядә мультикультурализм һәм татар тәңгәллеге китабы дөнья күргән ана галим, социолог Хаҗи Мурат Терзи эшләгән. Хезмәт сораштыру нәтиҗәсендә язылган. Анкетада руслардан 2475, татарлардан 1552 кеше катнашкан. Үзен татар дип белдергән кешеләр саны 1552, ә туган теле татар теле буларак сайлаучыларның саны 1571 булган. Кайбер кешеләр үзләренең татарлыгын яшергән дә дип әйтелә. Узган якшәмбе тел галиме татар журналистларын әзерләгән профессор Илдар Низамов вафат булды. Аңа 85 яшь иде. Ул 30 ел дәвамында студентларны укытты, татар матбугаты һәм телевидениесын өйрәнде. Анда кулланылган татар теленә күзәтүләр ясады. Соңгы елларда ул туган авылы Әтнә районы Сапка авылында яшәгән. Галимне әлеге җирлек зиратында җирләделәр. Һәр журналистның блокноты булырга тиеш, дәфтәр бите түгел. Язганнарны теләсә кайда калдырмагыз, алып аяк киеме сөртмәсеннәр. Текст ул сез тудырган бала. Бу танылган галим-педагог Илдар абый Низамовның булачак журналистларга сүзе. Язган текстыңа, төшергән кадрларыңа, гомумән эшләгән хезмәтеңә мәхәббәт тәрбияли ул. Телнең шуннан да бөтен аһәңлелеген, матурлыгын, татар теленең нечкәлекләрен тоярга ул өйрәтә иде. Таләпчән, әмма гадел диләр аның турында. Укыганда аннан бераз шүрләсәләр, соңрак килеп рәхмәтләрен әйтәләр. Илдар абыйның балакаем кылдым дигән сүзен алу өчен без ничә еллар буе өйрәндек, ничә еллар буе Илдар абыйга тагылып җирдек.
Ул әле дә безнең янда. Укытучы һөнәренә кан тарткандыр, әти-әнисе мөгаллим була. Югыйсә бу эшкә урау юллары аша килә ул. Әтнә районында туып үскән егет Казан Елга техникумында укый. Аннан Башкорт дәүләт университетында татар филологиясе бүлеген тәмамлый. Уфадагы Кызыл таң газетасында каләм чарлый. Казанга кайткач Социалистик Татарстан газетасында эшли. Аннан Татарстан китап нәшриятында иҗтимагый сәяси бүлек мөдире була. Казан дәүләт университетында 1987 елда укыта башлый. Уем тел очында нәфис сүз осталыгы, риторика, татар социолингвистикасы басмалары өстәл китабы булырлык. Шундый үзенчәлекле бер өлкә ул журналистика публицистика өлкәсе безне дә шуңа өйрәтте. Татар теленең чисталыгы өчен гомере буе көрәшә ул. 15 елдан артык бер үзе Мәдәни җомга газетасында «И туган тел» дигән кушымта алып бара. Озак еллар радиода тел күрке сүз тапшыруы авторы була. Тел бик конкрет әйбер. Ул сүз, ул изек, ул аваз, ул тире берәмлек. Һәр хәлдә күзәнәк буларак тире берәмлек яшасын өчен аны карарга кирәк. Аны бала кебек сакларга кирәк. Шунсыз ул теге гомуми сүзләр белән генә яши алмый. Шуңа күрә беренчедән аны тапкан кеше, телне тапкан, кешене тапкан кеше телле булырга тиеш. Аны аилә әни генә бирә ала. Ана теле дип атала бит ул. Монда инде кирәк бакча, монда кирәк мәктәп, монда югары уку йорты. Белемне бирә торган бөтен бер система кирәк. Үзек ярамый, мәктәп белән генә булмый. Табигать баласы ул. Соңгы елларда туган ягы Әтнә районы Шишмәле Сап авылында яши. Бакчачылык эшенә дә хирыс. Алмагачларны бер-берсенә ялгап, яңа сортлар таба, виноградлар үстерә. Балыкка да йөри икән. Атнасына бер 2-3 китапка барып килә, инде зирәк таң теге кушлар сайравын тыңлап, әзгенә балыгы да әлегә шунда табигать кышагында булырга ярата. Җиләккә җирибез. Инде 25 ел, 26 ел инде авылда яшибез без хәзер. Илдар абый бәхетле, янында балалары, оныклары бар. Әле яңа китаплары, үз сабые сыман якын булган иҗат җимешләре дә туып торыр. Тырышлыгы, тик тормаслыгы моңа дәлил. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиев эшлекле сәфәр белән Курган шәһәрендә булды. Ул анда Урал федераль бүлгесенең татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре белән очрашты. Курган өлкәсендә 30 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. 18 татар авылы бар. Тулырак Ләйсәнә Садретдинова репортажында. Урал федераль округы вәкилләре утырышы нәкъ менә Курган шәһәрендә узу очраклыгына түгел. Бу өлкәдә 20 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Гомумән күрсәтер сөйләр әйберләре күп. Инде безнең монда узган сәяхәтебез иң беренче Аллаһ йортыннан башланып китте. Курганның Җәмигъ мәчетенә нигез 2000 елда салына һәм 2011 елның көзендә манарага ярым ай урнаштырыла. Әмма аскы катларда җомга намазлары инде 2008 елдан бирле оештырыла. Башлыча төзелеш җирле мөселманнарның хәйрия фонды акчасына алып барылган. Алхамдулилlah, мин участвовать иттем бу нәмәдә, сама будан минаретларын, куполларын, намаларын без куеп. Алхамдулилlah шадык. Курган өлкәсендәге без бөтен эскәмнәр улар солганнар мәчетләр везде. И в том числе безнең Монезверный Волговский мәчет, Курганда да мәчет булган, Әскендәге тем более беренче мәчет 1552 елдан соң уже безнең юкка килгәннәр Казан татарлар. Инде безнең хәзер ресми республикада Казан татарлары да, Сибир татарлары да бар. Бөтенесе дә без динле халык булган. Безнең менә 1429 елда безнең Абу Хайр хан булышканнар безнең татарлары. Ул вакытта участвовать иткән 7 кеше, 7-се дә хаджи булганнар. Хаджи вакытта. Без шунысын олы халык. Хәзер Аллаһка шөкер, мәдрәсәмез бар. Кызлар, хатынлар укыйды, намаз укыйды. Хәзер мәчетimiz башы юк. Аллаһка шөкер, кешеләр күп килә. Birinci etaj, ikinci etaj, üçüncü etaj tola 500-600 kişi namaz okuyor. Монда хатынларды укыталар арабский языкка. Шуна балаларды йөртәләр.
Очрашуларыбыз Курган шәһәренең хакимият йортында дәвам итте. Монда Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шайхразиев 2022 елга эш планы турында һәм әлбәттә инде нәкъ менә шушы Курган шәһәрендә узган чаралар турында сүз алып барды. Сегодня будет встреча с руководителем татарских автономий Уральского федерального округа, и ежегодно мы определяем один из субъектов федерации. Курган шәһәре башлыгының беренче урынбасары Павел Каргаполов белән очрашуда Милли шура рәисе Татар конгрессы тарафыннан алып барылган эшчәнлек турында, шулай ук федераль округларда татар активы белән җыелышлар уздыру матур бер традициягә әйләнүе турында бәян итте. Киләсе очрашу Курган өлкәсе губернаторы урынбасары Лариса Кокорина белән булды. Татарский этнос – это второй по численности в Курганской области. Вообще мы вчера в Курганской области открыли объявленный указом президента год культурного наследия, и 109 народностей проживает в Курганской области, но тем не менее вот именно татарский этнос – это один из самых больших. Җитәкчеләр ике яклы хезмәттәшлек мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Васил Шайхразиев Кургандагы татар мәдәният үзәге күпләр өчен үрнәк булуы, 2018 елда Әлмәндә узган Бөтен Россия авыл сабантуе югары дәрәҗәдә үткәрелүе турында аерым ассызыклап узды. Урал арты татарлары оешмасы рәисе Марат Юнусов район үзәкләрендә татар телен укыту һәм Сафакүлдә көрәш үзәген ачу мәсьәләләрен күтәрде. Әлеге үзәк губернатор ярдәме белән тормышка ашырылса, регионда көрәш спорты белән шөгыльләнүчеләр өчен куанычлы вакыйга булыр иде дип җиткерде ул. Васил Шайхразиев үз чиратында үзәк өчен көрәш киләмнәре белән ярдәм итәчәгенә ышандырды. Инде иң мөһим вакыйга Урал федераль округының татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре белән очрашу. 2022 елда Россия төбәкләрендә милләттәшләребез белән очрашулар Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга, Бөтендөнья татар конгрессының 30 еллыгына һәм Бөтендөнья татар конгрессының 7нче съездын үткәрүгә багышланган. Бик шатбыз килгән өчен Чиләбе, Төмән, Свердлов өлкә, Ханты-Мансийск округы безне зурлап килдиләр. Хәзер алар да безнең турында бик беләләр инде. Әлеге вакыйга турында тулырак киләсе тапшыруларыбызда җиткерербез. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Курган. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Казанда татар морзаларының нәсел дәвамчылары очрашты. Татарстанда татар морзалары нәселләрен тупладык. 300-дән артык кеше, аның 95% интеллектуаль юнәлештә эшитүчеләр. Екатеринбургта Урал сандугачы төбәкара конкурсына әзерләнәләр. Конкурсны без узган елларның лауреатлары, дипломатлары арасында гына уздырырга булдык. Оренбургтан яшь сәләтле милләттәшебез Арина Бакирова. Здесь основной фон. Если его перевернуть, то здесь уже основная картина. Россия дәүләтен оештыруда татар морзалары зур роль уйнаган. Дөрес, дәреслекләрдә бу вакытта әллә ни әйтелми. Шулай да профессиональ тарихчыларның зур гына хезмәтләре бар. Әлеге мәсьәлә хакында Казанда Тарих институтында сөйләштеләр. Коренным Чекмашим, туган авыл Дашкаула әйтелә, был Тамбовской губерния, Пензенский, потом Мордовия, сейчас вот Мордовия. Менә миңен бүген шат, вот туганнарман, однофамильчларман без күрештек, алар яшиләр нидә Башкортстанда, Ферузский район, авылы исемнәре Яушу, алар 1780 елны шул вакытта киткән булганнар шул нидәнәндә. Гарифулла Дашкин һәм Сәлим Хәсәнов морзалар нәселеннән. Бүген икесе дә Санкт-Петербургтагы татар морзалары җыелышы белән җитәкчелек итә. Әлеге оешмага әле 10 ел гына. Шул вакыт эчендә Петербургтан алар нәсел җепләре морзаларга барып тоташкан 149 кешене җәлеп итә алган. Бергәләп китаплар чыгаралар. Сайтта мәгърифәтчелек эшен алып баралар. Хәтсез генә эшләр эшләдек. Памятники ставили. Муса Джалилгә куйдык. Краснодарда аның вафат булган ирендә Радофиниковада. Аннан безнең беренче редакторга Байзитовка куйдык. Аның зияратта урынын табып таш куйдык. Йөрибез, йөрешәбез весельләргә, мероприятияларга, в общем, активно участвуем. Как-то вот яшьләрне итәбез там,
улучшабыз, и спортсмен вообще. То есть, как бы, вот. Бізде в основном, вот Инчик Салим Толкинович айтты, естественно, татарские дворянские собрания, ол біздің иманген эшлер булышмай, вот и башка эшлермен де біз эшлешер. Алар армия, дипломатия, франция, сәүдә, башка өлкәләрдә зур кабул казнаган. Тарих институты мөдире Радик Салиховның да нәселе морзаларга барып тоташа. Татарның дәүләтчелеген, ханлыклар яулап алынгач Россиянең нигезен морзалар тоткан. Урыс иленең дворяннарының күпчелеген татарлар яисә чукынган, ләкин татардан чыккан морзалар тәшкил иткән. Бүгенге көндәге иң зур дефицит социумда, җәмгыятьтә. Ул русча әйтәм, доверие. Отсутствие доверия. Ышаныч кимеде. Юк дип әйтмим. Шайтаның гына өметсез була. Ышаныч кимеде. Бу бацилл милләт эченә дә үтеп керә башлады. Татар морзалары генетик дәрәҗәдә буыннан буынга алар дәүләтчелек идеологиясын алга сөргән нәселләр. Фәрит Уразаев сүзләренчә, бүген Татарстанда гына да морзаларның дәвамчылары булып кимендә 300-дән артык кеше бар. Без 34 нәселдән артык Татарстанда татар морзалар нәселләрен тупладык. 300-дән артык кеше, аның 95% интеллектуаль юнәлештә ишетүчеләр. Бу теманы бик кирәк киңәйтергә хәзер. Яшьләргә тапшырырга кирәк. Яшьләр белән моның эш аппарга кирәк. Яшьләр безнең күп белмиләр тарихны. Менә шул мурза аркасында без тарих беләбез. Нәрсә булган элек, нинди кешеләр булган. Бит бөтен тарих белән бәйләнгән күп кешеләр. Менә шул кешеләрнең тарихларын белеп, значит, аларның гомерләрен, кемнәр алар, кайда торганнар. Менә без аралашабыз кешеләр белән, без белмибез кем алар. Кемнең алар нәселе. Менә допустим, авылда да сорайлар, кемнең син малае? Кемнең нәселе дип. Шулай бит инде. Менә бу очракта инде менә тем более менә шул мурзалар турында безнең белем дә әз и игътибар кызыксыну әз. Безгә җыелышларыбызда Морза нәселе генә түгел, гомумән татарның үз буынын өйрәнү өчен яңа IT проект әзерләнә. Живое древо дип аталган патентны Рамил Сафиуллин теркәгән. Аның сүзләренчә, әлеге проект үз нәселен ачыклаган кешеләрне берләштерә һәм туганлыкларын өйрәнергә ярдәм итәчәк. Анда хәтта 14-15 буынны белүчеләр дә бар ди ул. То есть ныне живущих соединить в единую социальную сеть. А фундаментом сделать именно вот ту историческую корневую систему. Таким образом, каждый из ихнего рода имел возможность, пользуясь всеми возможностями современных социальных сетей, это общение, значит, переписки, дальше закладывание новой информации какой-то. Одновременно, благодаря краткой аннотации и другим, как говорится, документам по своему роду, прекрасно знать, кто он есть в этом роду, каким образом и что он несет. Какой даже не генетический код, а здесь именно родовой код на нем. Әмма төп проблема дәүләт архивына керү. Дөрес, һәркем моның белән шәхсән мөрәҗәгать итеп мәгълүмат ала ала. Ә менә яңа проект архивга ләкмәгән материалларны туплау белән дә шөгыльләнә. Кеше үз нәселен тулырак итеп күрсәтә алачак. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Екатеринбургта Урал сандугачы татар башкаручыларының ачык төбәк-ара конкурсына әзерләнәләр. Ул 12-13 мартта 15 мәртәбә уздырылачак. Урал башкаласына Свердловский, Курган, Чиләбе, Ульяновск өлкәләреннән, Татарстан, Чувашия, Удмуртия республикаларыннан һәм Пермь крае, Ханты-Мансийск бүлгесеннән катнашучылар киләчәк. Бу елгы конкурсның үзенчәлеге нидә? Сюжетны карыйк. Свердловский өлкә халык иҗаты сарае Урал сандугачы конкурсында катнашырга теләүчеләрне 15 мәртәбә җыячак. Соңгы 2 елда коронавирус белән бәйле чикләүләр музыкаль форумны уздыруда шактый проблема тудырган иде.
Катнашучылар саны да азрак булды, тулы концерт заллары җыярга да ярамады. Яшь талантларны эзләүнең аерым үзенчәлекләре бар. Татар җырын башкаручыларның матур тавыш иясе яки музыка коралларында яхшы уйнаучы булуы гына җитми. Алар татар моңын, аның аһәңен тоярга тиеш. Регионнарда милли җырларны, халык җырларын, татар җырларын өйрәтерләй аның бит укытучылары юк. Шул ук татарча җырларны күпчелек инде урыс милләтеннән булган укытучылары өйрәтә. Аларга рәхмәт. Әле безнең милли җырларыбызга игътибар иткән өчен. Шуңа күрә менә шушы мәшәкать бар инде ул. Ул монда гына түгел, ул гомумән алганда да безнең милли халык җырларын белгән специалистлар, алар бармак белән генә санарлык, ул Татарстанда да. Быел Урал сандугачы конкурсына узган елларның лауреатлары гран-при һәм махсус бүләк ияләре дә чакырылган. Алардан гаризаларны 5 мартка кадәр кабул итәләр. 15 ел уздырылган конкурста үсеп чыкты микән безнең лауреатлар? Аларда берәр төрле үзгәреш бар микән, үсеш бар микән? Һәм конкурсны без узган елларның лауреатлары, дипломатлары арасында гына уздырырга булдык. Моңа кадәр катнашмаган талант ияләре борчылмасыннар. Безнең Урал сандугачы конкурсы дәвам итәчәк киләсе елларда да. Һәм инде менә киләсе елга аларны зур колач җәеп каршы алачакбыз дип ышанам. Оештыручылар киләчәккә өмет белән карый һәм татар җырын тыңлар өчен тамашачы теләсә нинди араларны да үтәргә әзер дип ышана. 15нче Урал сандугачы ачык төбәкара конкурсының гала-концерты Свердловский өлкә халык иҗаты сараенда 13 мартта узачак. Чакыру билетларын Татарстанның төбәктәге даими вәкиллегендә алырга мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Альфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург. Яшүсмер Арина Бакирова күп кырлы талант иясе. Матурлыкка омтылу аңа әбисе Миңзифа Бакировадан килгәндер мөгаен. Әбисе бизәкле шәлләр бәйләү устасы, ә кыз тормыш картинасын пыялага төшерә. Сюжетны карыйк. Прострачиваются вместе, а затем вырезаются. И получается вот такой красивый мягкий узор, который не осыпается. Арина Бакирова Сарыкташта яши. 9-нчы сыйныфта белем ала. Яшүсмер үз өстендәге дизайнер киеме белән 2 ел элек үк храбрый партняшка өлкә бәйгесендә катнашып, җиңү яулый. Үз яшы өчен кызның уңышлары шаккаттыра. Шигырьләренә хореография, рәсем ясау, шамаиллар белән кызыксыну да өстәлә. Моя религия ислам, она прекрасна. Именно поэтому я решила заняться данной деятельностью. А раз моя религия ислам, я считаю, самой красивой, самой прекрасной и самой любимой религией. Нет, религия лучше. Поэтому я остановилась над этим. Гадәттәгечә, кыз шамаиллар эшләгәндә пыяла белән акрил буяулар куллана. Если перевернуть картину, то они двусторонние. Стеклянные картины прекрасны тем, что здесь основной фон. Если его перевернуть, то здесь уже основная картина. А бу эшен Арина әле тәмамламаган. Совершенно обычное стекло из окна, которое лет 50, наверное, провисело в этом доме, а затем его решили поменять. Я посмотрела на него и решила, что это, наверное, будет идеальный материал для творчества, поскольку эту картину можно перевернуть и посмотреть на нее сквозь преломление солнца. Рәсемнәре төрле һәм үзенчәлекле. Ул бизәкләрне тукымаларга да төшерә һәм әлбәттә сүрәләр яза. Арина Кылчым авылында гомер итүче Минзифа апаның оныгы, кече улы Фәритнең кызы. Әнә бит әбисе Минзифа Бакирова да кече яшьтән тегә башлый. Мин 6нчы класска укырга барган вакытта әни мәрхүм ак килин күрди торган ик. Бер ак товар, сырлы товарны күрәнгә манды да, мин шуңардан үземә форма күлмәк тигеп мәктәпкә бардым. Шуннан мин әбиләргә, бәбиләргә, еңгиләргә, абиларга только пәлтә генә текмәдем, барсын да тектем. Минзифа ханым гомере буе авылның башка хатын-кызлары кебек шәлләр бәйли. Кичке утыруларга күршесе Рәшидә Фазлыева да керә. Мына тукмачлар алар борынгы сырлар, ә монсы үземнең уйлап чыгарган сыр инде.
Мен бик сырлап бәйләргә яратам. Ну орнамент белән шушы мишләре туры килсен, һәр йөре симметричный булсын дип бәйлим инде. Кызганыч, Оренбург бренды булган шөгыль белән хәзерге яшьләр бик кызыксынып бетми шул ди хезмәт ветераны. Шул бәйләдем, Бухар телдә эшләдем. Бухар телдә эшләгәннән соң анда 22 ел эшләдем мин. Бухар телдә эшләгән вакытта инде мастер золотые руки дигән исем бирделәр миңа. Ударник комиссия труда бирделәр, ветеран труда бирделәр. Кул җылысы һәм фантазия нинди гүзәллек тудыра ала. Ни генә булмасын, бу шигырьләр дә халык һөнәрчелеге төрләренә тартылуны үз эченә ала. Чиратта яңа эшләр. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар. Тапшыруыбызны Әхмәт Исхакның шигъри юллары белән төгәллибез. Кирәкми безгә кан кую, кирәкми безгә сугыш. Безнең теләк якты, матур, тыныч хезмәт һәм тормыш. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.